Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роз Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Бизнес һәм власть ачыктан ачык сөйләшү чалда үз мәшгульләр белән очрашу үтте. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Толпаннар активлашты, бөҗәкләр һөҗүменнән беренче зыян күрү очрагы теркәлде. Юрий Гагарин галәмгә күтәрелгән көн бөтен дөнья космонавтика көненә Чаллыда кушылды. Чаллыда үз мәшгульләр белән очрашу үтте. Ул гадәттәгечә бизнес һәм власть ачыктан-ачык сөйләшү форматында оештырылды. 2019 елдан Татарстанда яңа төр салым режимын сынау проекты гамәлгә ашырыла. Бер үзе эшмәкәрлек белән шөгыльләнүче һәм клиентлардан турыдан-туры акча алучы кешеләр профессиональ салым түли. Бу аларга НДФЛ һәм шәхси предприятие өчен булган түләүләрне үтәмәскә мөмкинлек бирә. Сайлау ирекле, беркемне дә мәҗбүр итү юк, диде очрашуда бизнес-омбудсмен Тимур Нугманов. Ләйсән Ханова дәвам итә. Александр Сурмачевский парикмахер булып 20 елдан артык эшли, аның 10 елын үзенә. Ел башында шәһәрдә мобиль кушымта аша үз мәшгуль булып теркәлгән. Каждый должен платить налоги. Если не платить государству, кто-нибудь другой попросит. Чалда бүгенгә 1025 үз мәшгуль теркәлгән. Шәһәрдәшләрнең сораулары шактый. Бу аңлашыла да. Яңа салым режимы эксперимент рәвешендә тормышка ашырыла. Салым ставкасы 4%. Күпләрне алга таба ул күтәрелмәсме дигән сорау борчый. 10 лет налоговая ставка не будет. Это прописано в законе, и она никогда не изменится. В ближайшие 10 лет на продолжение этого эксперимента точно. Үз мәшгуль булып бер үзе эшли торган һәм еллык кереме 2,4 миллион сумнан артмаган һәркем теркәлә ала. Пенсия фондына акча күчерәме юкмы, моны һәркем үзе хәл итә. Эшмәкәрләр хокукларын яклау буенча Татарстан президенты каршындагы вәкаләтле вәкил Тимур Нугманов очрашуда тагын бер кат үз мәшгульләргә теләктәшлек белдерү кирәклеген ассызыклады. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәрдәшләр торак шартларын яхшырту максатында финансларын нәтиҗәлерәк файдалана алачак. Ана капиталы программасына төзәтмәләр кертелде. Алар беренче чиратта сертификатны кулланып ала торган йорт яки фатирның нинди хәлдә булуын контрольгә алырга мөмкинлек бирә. Бу гаиләләрне яшәрлек хәлдә булмаган торак салып алудан сакларга тиеш ди белгечләр. Шулай ук займнар бирүче оешмалар исемлеге дә расланды. Үзәк банк контролендә булмаган оешмалар еш кына югары процент белән кредитлар тәкъдим итә иде. Хәзер андыйлар исемлек чыгарылды. Ошык яки авария хәлендә шәһәрдәшләр куркыныч коюлардан зарлануларын дәвам итә. Чаллы ТВның кайнар элемтә телефонына шундый эчтәлектәге бер юлы 2 хәбәр кабул ителде. Яр буенда ачык кою бар, бу хакта күпләр белми. Ул шәһәр пляжы территориясендә урнашкан, көн яктысында аны күреп була, әмма караңгы төшкәч ул күзгә чалынмый. Очень опасно. Тут детишки в основном бегают по берегу. Они могут провалиться. Дети очень опасные существа, так скажем. Под ноги часто не смотрят. Например, как сейчас мой сын под ноги не смотрит. Также в люке может любой ребенок упасть. Мэрия матбугат хезмәтендә әлеге кою турында безнең иҗат төркеменнән белделәр. Хәлне тиз арада төзәтергә вәгъдә бирделәр, әмма бу куркыныч хәлдәге коюлар белән бәйле бердән-бер очрак түгел. Чираттагысы Зяб бистәсендә, ул Сарман трактындагы 17нче йорт янында урнашкан. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, кою авария хәлендә. Ну, это неправильно. Новый комплекс, дома, вот так вот, если днем, скажем, может, и увидишь, а вечером будешь ехать, и колеса нету. Проблемалы урынга безнең белән бер үк вакытта комсомол идарә итү компаниясе директоры да килде. Данный провал колодца образовался в процессе эксплуатации в зимний период. Застройщику обращение написали. По гарантийному письму они обязались в благоприятные погодные условия это устранить. А ограждение будет установлено незамедлительно. Проблемалы урынны койма белән әйләндереп алдылар. Койны бер үк тәүлек эчендә төзәтергә ышандырдылар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Толпаннар активлашты. Шәһәрдә беренче толпан кадалу очрагы теркәлде дә инде. Бу хәл яр буе паркында була. Толпаннардан ничек сакланырга Лилия Гатина ачыклады. Күп урында кар эреп беткән, үткән елдан калган яфраклар һәм үләннәрне дә күрергә була. Нәкъ менә шундый урыннарда толпан еш очрый ди белгечләр. Һава температурасы 20 градуска кадәр күтәрелгәч, бөҗәкләр аеруча активлаша. Массового появления клеща еще нету, но единичные экземпляры уже есть. И можно из лесу вполне принести
клеща у себя где-то на одежде, а может быть даже уже и он может укусить. 2018 елда шәһәрдә 1296 талпан кадалу очрагы теркәлгән. Быел әлегә берәү генә. Табиблар талпанны мөстәкыйль рәвештә алмаска өнди. Нәкъ менә бу очракта зарарлану мөмкин. Если положительный результат, тогда человек может обратиться в свою же поликлинику, где ему введут противоклещевой иммуноглобулин. Если этот анализ будет отрицательным, соответственно, ничего вводить не надо. Но за всеми людьми, которых укусил клещ, определяется наблюдение в течение 21 дня. Температура күтәрелгән очракта дәвалану чаралары билгеләнә. Бу талпан энцефалиты яки талпан боррелиозы булырга мөмкин. Моңа каршы вакцина да бар. Аны көзен ясарга һәм берничә айдан соң кабатларга киңәш итәләр. Шәһәрдәшебез Гамир Гыйбадуллин талпан энцефалитыннан прививканы беренче тапкыр ясата. Аның сүзләренчә саклык чаралары артык булмаячак. Ну, менә әйткәнемчә, быел мин ишеткәнем, клещлар урман битләре инде бик күп барлыкка килгән безнең урманнарда. Мин якын яшим урман тирәсендә, шуңа күрә үземне решил обезопасить. Якын арада урман парк зоналарын талпаннарга каршы эшкәртергә тиешләр. Шулай да һәркем үз иминлеге турында алдан кайгыртырга тиеш. Урманга барыр алдыннан биек кулынычлы аяк киемнәре кию кирәк. Муен һәм баш өлешен саклау өчен яулык һәм башлыклар мөһим. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 12 апрельдә бөтен дөнья авиация һәм космонавтика көнен билгеләп үтә. Нәкъ менә 58 ел элек Юрий Гагарин тарихта беренче тапкыр галәмгә очты. Бу СССРның халыкара дәрәҗәгә чыгуына этәргеч булды. Дәүләтнең абруе артты, илнең югары техник әзерлеге расланды. Бу вакыйга бүген дә әһәмиятен югалтмый. Космонавтика көнен билгеләп, чаллы укучылары ракета модельләрен әзерләде. Юрий Гагарин галәм киңлегендә 108 минут булган. Карапны тикшереп чыгарга шул җиткән. Чаллы укучылары әлбәттә үзләре ясаган ракеталарында космоска оча алмый. Бу аларның беренче тәҗрибәсе. Иң мөһиме, модельләр ярдәмендә укучылар үзләрен инженер-конструктор итеп тоя ала. Ребята готовятся к соревнованиям. Они сами самостоятельно изготавливают модели, тренируются, запускают, корректируют модели, а завтра будет настоящий бой. К нам придут более 100 детей со всего города. И они будут соревноваться в 2 номинациях – на дальность полета и на точность приземления. Артемий Буратов модельләштерү белән беренче ел шөгыльләнә. Аның сүзләренә караганда, күнекмәләр аңа киләчәктә дә кирәк булачак. Я пришел к этому, когда в этом году у нас началась инженерная академия, и мне очень нравится этим заниматься. В дальнейшем я хочу стать где-то инженером, чтобы делать такие же ракеты и летать в космос. Һәр укучы үз ракетасын үзенчә ясый. Барлык таләпләр үтәлгән чиракта гына ул оча ала. Бәлки киләчәктә нәкъ менә бу укучыларның ракеталары да космоска юл алыр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенге менә мен сезнең белән сау булашам. Алдагы елларыгыз файдалы һәм күңелле үтсен. Сау булыгыз. Гастроли Димитровградского драматического театра. 19 апреля. ДК КамАЗ. 19:00. Анна Каренина. Легендарная история любви. Приглашаем на выставку «Стройэкспо Татарстан» с 17 по 20 апреля в выставочный центр «Экспокама». Оргкомитет 470102. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда, логопеда. Телефон в Челнах 78 09 35. Модная женская одежда из Беларуси. Новая коллекция «Весна-лето 2019». Скидки до 25%. Белорусская мода. ТЦ Грин, 2-й этаж. В медицинском центре «Осанна» обследование и лечение по 11 направлениям. Оперативное лечение, УЗИ всех органов, комфортный стационар, современная лаборатория.